Сәлем дуслар, минем исемем Алисия. Миңа карап өйрәнерсең бик күп нәрсә. Бүген без сезнең белән антисептик эшлибез. Ничекме? Менә болай. Антисептик ясау өчен безгә сабын, спирт, су, пероксид водорода һәм бу шешә кирәк булыр. Башта без суны һәм сабынны алабыз. Сабынны суга салабыз. 3, 4, 5. Аннары суга пероксид водородны салабыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Җитте. Һәм суга спиртны салабыз. Хәзер без суны бу шешәгә салабыз. Салдык. Хәзер аны ябабыз да катыйбыз. Һәм безнең антисептик килеп чыга. Шаян лайфхак кара, булырсың шәп бала.